Көмеш кыңгырауга язылдыгызмы, дусларым? Лилия, сиңа көмеш кыңгырау ошадымы соң? Әлбәттә ошады. Иң беренче телефон белән телевизорны онытасың газета килгән көнне. Ничек инде телефонны онытасың? Онытмассың, андагы хәлләр. Шул кечкенә генә газетада шигырьләр, җырлар, хикәяләр, әллә нинди яңалыклар. Короче, дустым, анда барысы да бар. Көмеш кыңгырау газетасы айга 4 тапкыр чыга. Көмеш кыңгырау белән үткән балачак күңелегездә мәңге калачак. Язылыгыз Көмеш кыңгырау газетасына. Онытмагыз шуны, дусларым. Көмеш кыңгырау белән үткән балачак күңелегездә мәңге калачак.